Менә хәерле кич җәмәгать, Төркия хакында дәвам итәсе килә әңгәмәне кызыксынып караган идем. Хәзер Төркиядә диңгез буенда, анда шәһәрләрдә фатирлар сатып алганнар бик күп. Бер милләт кешеләре, аңладыгыз инде. Мин инде татарча әйткәч, аңладыгыз инде кайсы милләт хакында сөйлим инде. Бик күп фатирлар сатып алганнар шунда. Хатта анда ди Махмутлар дигән шәһәрдә ди. Махмутлар дип район микән ул? Аланиянең үзәгеме ди. Анда бигрәк тә шул үз телендә сөйләшәләр ди. Анда хатта ди шәч тарашханада ди, докторлармы, шифаханәдә, хатта алар һәммәсе ди аңлый ди шул телне ди. Мәсәлән, булар ди баралар, үз телендә рәхәтләнеп сөйләшәләр ди. Безнең диндәш дип, мәсәлән, Грециягә бармыйлар. Бүтән илләргә бик алай бармыйдыр, чөнки мен алар карамадым. Төркия тулы шәһәрләре диңгез буенда. Төрле сөйләйләр инде. Берсе канагат, яхшы ди, яманла, төркләрне яманламыйлар инде. Шунсы менә шатландыра. Бер дә хурламыйлар. Шунда алар ди үзләрен кулда тота беләләр. Итәгатьле шундый. Алар һәммәсе ни шундый дини ди. Инде сабырлы. Инде нәрсә дип әйтергә инде шул тәртип саклыйлар ди. Шулай дип гел яхшы комментарийлар язалар. Шуңа күрә алар гел шунда фатирлар алып, элек бигрәк тә күп булган алар. Хәзер бераз кайсылары без бәлки китербез моннан дип әйткән була. Бит нәрсә кыйбатланып бара ди. Дөрес тә ул башта бик арзан булды. Менә быел фаҗига булды бит ул теге җил тетрәве. Шунда 50 меңнән артык кеше вафат булды. Ничә миллион адәм, аларның фатирлары, үйләре җимерелеп бетте. Анда инфляция көчәеп бара ди Төркиядә. Ул инде бер сынау булды инде аларга. Бик зур сынау булды аларга. Анда хатта интернетта күргәнсездер, бер кичкенә сабый, атасы, анасы, бер туганнары һәммәсе вафат булган. Шунда теге имгәнеп, ул анда Коръән сүрәсен укып йөри шунда. Менә алар зарланмыйлар. Тормыш авыр. Балаларны тукландырырга акча җитми дип. Кайчан мәсәлән кара кайсыларны канагат булмый ише бери, бурчылып, акча җитми гаиләгә, акча җитми дип шулай ачуланыпмы, зарланып йөри, бераз ишеп куя, күңелне тынычландырырга дип. Аларда андый күзгә ташланмый. Әйдәс килә, хатта мин кайда күрдем аларны? Монда шәһәрләрдә күрдем, төрле шәһәрләрдә, хатта мин Екатеринбургта да күрдем. Аны Одессада тордым, анда күрдем мин. Аларны базарында да күрдем. Кибетләр бар, кафелар бар. Күрмәдем, менә исер биргәннәрен, исер аларны бер дә күрмәдем мин аларны. Я вас поздравляю. Әллә туй монда, туй шикел нәрсә бер. Ни
үзен тоталар кулда. Бездә бит менә мәсәлән, мин аны Зәйтүн бурыны районында булган идем, ничәнче еллар булды, безнекеләр киттеләр Македониягә, Охрид дигән күл буена. Башта самолет белән башкаласына очтылар. Мин шунда инде калдым, анда теге ни Гекчедар анда бар, Ялова, Бурса аркылы Яловага бардым, Яловадан аркылы Гекчедар авылына бардым, анда термальный теге нәрсә дип әйтәләр. Инде шишмәләр шуме нәрсәме, шунда мине таныш кызганычка каршы вафат инде татарлар, Төркиядәге танышларым аларның әйттем бер вакытта, аналары шул минем төстүбә, ягъни Солец ягыннан вакытында киткәннәр. Теге узган гасыр башындамы, әле аталары Бөгелмә районыннан бер авылдан. Шуларда ниттем инде. Күп инде күрдем аларны. Төрле илләрдә, төрле шәһәрләрдә алар тәртип саклыйлар. Тәрбияме шундый. Чит илләргә барып эшлиләр, акча табалар. Анда инде милләтнең уятын ничек әйтергә, абруен саклап нителәр. Һәр чакта да шуны алар үзен нинди милләтен, нинди дине онытмыйлар. Шул туйны узып киттек бит. Шул теге Зәйтүн бурыны, алар шул киттеләр Македониягә. Мин әле алар белән башта торган идем шул нидә, укытучылар йортында. Шунда өстән карадык, алар өстәлләрендә берсе дә юк. Күңелле ичмиләр алар, хәмер ичемлекләр. Шунда ничектер күңел ачып, гел биеп тордылар. Музыкалары тавышы киләдер. Без ничәнче каттан карыйбыз, аптырыйдым. Хәтта мин газетта язганда яздым, аптырап, әйтәм, өстәлләрендә берсе юк, тик җыйналалар да күңел ачып берәүнең туен уздырдылар. Әгәр дә инде ризыкта булса өстәлдә, алар безнеңчә шикелле ичеп, түбәләшеп йөрмиләр. Менә әйтәсем килә, тагы Азербайҗан халкы бардым мен, аларны Бакуда туйга чакырдылар. Анда мен аларны ишсәләр дә алар алай тәртип бузмадылар. Таджикистанда хатта булдым, мине Худжанд шәһәрендә татар община мине җибәрде. Татар җәмгыяте менә безнең исемездән бар диде мин аны. Алар миңа имеш яулык бәйләде дә, ты наш самый дорогой гость диделәрме? Шулай яулыклар, зур яулыкны билемә бәйләделәр инде, хөрмәт итеп. Анда эшүләрне күрмәгән. Шуннан соң хатта Гагаузларда булдым, төрки халык православный туйында булдым. Анда эшчәләрдә алай тәртип сакладылар. Одессада булдым. Абыйымның мәрхүм кызы кияүгә чыкты инде. Шул теге бүтән дин кешесенә анда тәртип бузып, ишеп, сугышып йөрмәделәр. Хәзер карыйсың, монда кайсы туйларда бездә эшчәләрдә сугышалар, кырлышалар. Әйтәләр, сугышсыз туй булмый дип, имеш әллә нәрсә уйлап чыгаралар. Мин шул аптырата бу. Ул минемчә азган кеше генә шулай тик әйтергә тиеш. Һәр кайсы үз менә туйда кеше төсле үзен тотырга була бит. Ул менә кызганычка каршы юк. Бәлки ул менә шул теге сөйләдем бит. Нигә Төркиягә баралар, анда шәһәрләрдә торалар, төрле милләт кешеләре, төрле дин кешеләре. Шунда яраталар мусулман, төрки халык арасында яшәргә. Чөнки аларның тәртип саклауы аларга бик ошый. Шуңа күрә алар шундый адәм, шундый кешеләр арасында кеше төсле яшисе килә. Шуңа күрә алар шунда барып торалар. Бүтән якларга бармыйлар. Грециямы, әллә кая, Италия нәрсә дип йөрмиләр. Шул Төркиягә баралар, мусулман дәүләте булса да, шунда барып торалар алар. Менә шул яхшы ягы ул безнең Төрки халкыбызның. Шун белән сау булыгыз, исән сау булыгыз.